Salam, minem, isemem, Sasha. Min wa un ber iesh, min Belgiaden kildem. Min manda tatar telen irenem. Shinki enikushta, beznen ukatushabaz, remsiepa. Beznen lagerga, rehim etegez. Isen nesis, minem isemem Adelina. Мин Бельгияда яшим. Мина унбир яш. Минем этинен исеме Ирдус. Энинен исеме Зайнап. Бу лагерда мин икенче ел. Манда бик кызык. Син энем, минем эшен. Бу дынада бергене. Ялмайганда юзлеринен. Бер эйге нур беркеле. Тыңла бишек маннарене. Елавым басылган бит. Телем де минем иң әуәл. Әне дип ашылган бит. Минем исемем Амели Шмидт. Мин 5-нче сыныфта укыйм. Минем этем бар. Аның исеме Акбай. Ул татарча белмим. Мин балалар белән Испаниядә татар телен өйрәнәм. Мин кыймак, эшпешмәк һәм шәкшәк яратам. Балалар белән бергәләп кыш теле ясадык. Дәвени белән бергәләп бүркән ташыга китеп. Чиләкләр шәп ашадык, шәшәкләргә су сиптек. Эшләренә эшләп бетергәч, китек су кыйнырга. Гөлбәндә кемгә ятып, кояшта казанырга. Кайтырга шыткаш киш белән, ай безне затып калды. Кайшан кайтып ситкән диген, шәһәрдә каршы алды. Бу Шәмсия апаның шәгәре.